Ел сайын июнь айында илебезнең җиңел сәнәгать хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Азнакай киемнәре предприятиесе коллективы да һөнәри бәйрәменә җыелды. Бәйрәм дигәштендә алай олыдан күп булмады. Конвейерны ташламыйча гына хезмәт урынында коллектив бердәм булып аны билгеләп үтте. Матур традиция буенча быел да тегү осталарын котларга район башлыгы Марсель Шайдуллин килде. Уже, наверное, процентов на 60 за последние, наверное, 3-4 года обновились, поэтому всегда рады видеть много новых, молодых девушек, которые уже довольно-таки быстро освоились. Это наша визитная карточка, наш бренд нашего города, нашего района. Спасибо Татнефти, спасибо нашим нефтяникам, которые всегда помогают, поддерживают. Район, благотворительностью занимаетесь, помогаете всем. Когда мы обращаемся, самые первые перечисляете денежные средства и инвалидам, и пенсионерам. Савантуй, 9 мая, субботники. Вот, во время сбора гуманитарной помощи тоже огромную помощь оказали. За это большое вам спасибо, Бигзор Рахмет. Это очень важно. Это очень... Җитәкчеләр хезмәт алдынгыларын мактау грамоталары һәм премияләр белән бүләкләде. Эш алдынгылары яшьләрнең улпат остазлары. Самые красивые, самые трудолюбивые девушки нашего города, район очень дружный, очень хороший коллектив. Күңелдән шушы һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Эшләре җиңел түгел. Шуңа карамастан, елдан-ел безнең хезмәткәрләребез дә артып килә, эшләгән продукцияләре дә артып килә. Алар инде һәрвакыт шәһәребезгә, районыбызга, халкыбызга ярдәм итеп торалар, тырышып эшлиләр. Шуның өчен җитәкчесенә, коллективына үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Трудится более 300 человек в общей сложности. Мы имеем несколько цехов, как в городе Азнакаево, так и поселок Джали, в городе Бавлахи. Поэтому производим мы более в месяц, значит, 1000 единиц изделий. В молодости я обучилась в институте легкой промышленности и продолжаю по этой отрасли работать. И вот полнейшее обновление оборудования произошло, полнейшее обновление цехов произошло. Это хороший, большой, дружный. Условия труда отличные. Все хорошо. Әнә шулай бердәм тату коллективта бүгенге көндә 300 дән артык уңган булган хезмәткәр эшли.